Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле җыр-моңга гашыйк дусларыбыз. Илеш телевидениесе янә сезгә үзләренең гомер бәйрәмнәрен каршы алучыларны тәбрикләүче чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруын тәкъдим итә. Яратыгыз, яратылыгыз һәм саф хисләрегезне, изге теләкләрегезне якыннарыгызга җиткерергә ашыгыгыз. Бүгенге котлау хатыбыз 90 яшьлек олы юбилейын каршы алучы Фәхимә Әсләм кызы Сәрвәровага багышлана. 9 август безнең өчен көтеп алынган көн. Безнең өчен җир йөзендә кадерләрдән кадерле, газизләрдән газиз булган кешебез, яраткан сөекле әнкәебез, ягымлы, назлы нәнәебез, картыебыз Фәхимә Әсләм кызы Сәрвәрова күркәм гомер бәйрәмен 90 яшьлек олы юбилейын каршы ала. Кадерле кешебез, безнең бердән беребез, күз нурыбыз. Күркәм 90-нчы җәйне дә синең белән бергәләп, исәнлектә, саулыкта, шат, күтәренке кәефләр белән каршы алубызга без бик шатбыз. Шундый бәхетле көннәр синең тормыш дәфтәреңдә шактый урын алып торсын әле. Җан һәм тән тазалыгы, балалар бәхете, моллык, именлектән аермасын Ходай. Безнең әнкәебез 1930 елның 9 августында Иштирәк авылының үрнәкле Минкама белән Әсләмнең ишле гаиләсендә көтеп алынган икенче бала булып дөньяга килә. Үз чырдашлары кебек язмышы бик җиңелләрдән булмый. Үсмер чагы сугыш чорына туры килә. 11 яшендә әткәсе сугышка алынып, исән-сау әйләнеп кайта. Бәләкәйдән үк эшнең асылына өйрәнеп үсә ул. Әнкәсенең уң кулы зур ярдәмчесе була. Салу кыз булып үсеп буй җиткәч, Тыпый авылына килен булып төшә. Авылның иң уңган егете, әткәебез Шәрхмулла белән 5 балага гомер бүләк итеп, төн йокыларын йокламыйча, күз карасыдай карап, саклап, яклап, бар йөрәк назларын, җан җылларын тигез өләшеп, яратып үстерделәр. Кызганычка каршы, кадерле әткәебез 31 ел элек гүр иясе булды. Урыны оҗмахта булсын. Әнкәебезнең бар гомере тынгысыз, намуслы хезмәттә үтте. Бер генә дә авырсынмыйча колхозда эшләде. Сыерын да сауды, сарыгын да карады, ындыр табагында да тырышып эшләде. Гаиләсен дә тәрбияләде. Бүген әнкәебезнең иң зур казанышы, иң зур байлыгы, куанышы 5 баласы, 8 оныгы, 11 аныкачы. Аллага мең шөкер. Бүген барыбыз да исән-сау, барыбыз да гаиләле, мул тормышта яшибез. Әнкәебез, күз нурыбыз, безгә күрсәткән изгелекләреңне уйлап та, санап та бетерерлек түгел. Барысы өчен дә мең рәхмәт сиңа. Безнең әнкәебез әле күз тимәсен, олы яшьтә булуына карамастан, җитез хәрәкәтле, көр күңелле, җанлы тормыш уртасында кайнап яши. Күз явын алырдай гөл чәчкәләр үстерә. Ишек алларыбыз, өебез гөлләр белән балкып тора. Килгән сайын безне тәмле ризыклары, эссе шәйләре, шат елмайган йөзләре белән сагынып каршы ала. Кайтыр юлга чыкканда изге теләкләрен юллап, озатып кала ул безне. Әнкәй, без сине барлык балаларың бергә җыелып, бүгенге бәйрәм көнең белән котлыйбыз. Биргән фатихаларың фәрештәләр булып безгә ирешсеннәр. Без бу тормышта син булганга бәхетле. Синең белән тормышыбыз да матур, яшәешебез дә мәгънәле. Безнең белән син дә бәхетле булып, исәнлек, саулык белән озын гомер ит. Газиз
әнкәйебез. Бүген сиңа мең рәхмәтлебез. Ышар канат безгә биргәнсең. Күкрәк сөтен изге теләк булган. Барыбызга тигез бүлгәнсең. Туган оябызга җыелабыз. Нурлы әнкәй, синең карашың. Бүген дә син безгә, һәммәбезгә яшь сабыйдай сөеп багасың. Гомеркәең зая узылмаган, балаларың олы бүләкләр. Сәламәт бул, күңелең көр булсын, бездән сиңа изге теләкләр. Зур хөрмәт белән сине яратып, балаларың Венера Мөдәррис, Дамир Нурдидә, Данил Фәйрүзә, Фәвазил Леся, Әлфия Мирзалиев, барлык оныкларың һәм оныккачларың. Хөрмәтле Фәһимә Әсләм кызы Сәрварова, 90 яшьлек якты бәйрәмегез котлы булсын. Бүген сезгә нинди генә теләкләр, нинди генә сүзләр әйтсәк тә аз булыр кебек. Чөнки сезнең гомер үзе бер тарих. Ул тарих битләренә күз салсаң, анда күпме истәлекле вакыйгалар, кайгы борчу, сагыш белән бергә шатлыклары, бәхетле мизгелләре дә бар. Алдагы көннәрдә дә сәламәтлегегез ныклы булып, балаларыгызның күңел җылысын тоеп, оныткачларыгыз өчен сөенеп кенә яшәргә язсын. Балаларыгыз сөйләгән иң матур җырларның берсе тик сезнең өчен яңгырый. Ürettik bezini yaşarga, turmuş kaderini bilip, kilgen ağırlıklarını da üngere bildin külüp. Şeşteligin nasip asanda, yuğala bütün hasret, barısı işin, enkeysin anın rağmen. Şeştelige nasip asanda, yuğala bütün hasret, barısı işin, enkeysin anın rağmen. Yaşadın gel bizning işin, uylarını da gel bala. Senin kebek merhametli olsa iyiydi her ana. Şeştelige nasip asanda, yuğala bütün hasret, barısı işin, enkeysin anın rağmen. Enkeyler kızını iskan düşürüp otururuz. Belki kaçkaç çaldıratırsız, müşteri jiberseniz de artık olmaz. Her vakitte yeneşede, yaşasan iyiydi şulay. Uzun ömür bir sediydi, bulungesin Xuday. Şeşteligin nasip asanda, yuğala bütün hasret, barısı işin, enkeysin anın rağmen. Şeşteligin nasip asanda, yuğala bütün hasret, barısı işin, enkeysin anın rağmen. Barısı işin, enkeysin anın rağmen.